Хәдистә китерелә, Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлләм күккә карады һәм әйтте ди бер көнне, Һәзә әвәнун юрфәгул гыйльму. Әйтте, бу шундый вакыт җитте, гыйлем күтәрелә торган, гыйлем алына торган. Һәм бер кеше аңа әйтте ансарлардан, Йа Расулаллаһ, кәйфә юрфәгул гыйльму вә кад үсбитә фил китаби вә вәгатһул кулубу вә кад галләмнәһу әбнәәнә вә нисәәнә. Ансарлардан берсе әйтте, Әй Аллаһның илчесе! Ничек инде гыйлем күтәрелсен, югалсын? Ул гыйлем бит, ягъни Коръән гыйлеме, дин гыйлеме турында килә. Ул гыйлем бит китапта теркәлде, ягъни язылды. Һәм ал һәм аны йөрәкләр тутырды үзенә, ягъни йөрәк савытлары үзләренә тутырды ул Коръәнне, Аллаһ Тәгаләнең аятьләрен, гыйлемне. Һәм аны улларыбызга, балаларыбызга өйрәттек һәм хатыннарыбызга, дип әйтте, ди. Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Ин кунту лә әхсәбүкә мин әфкаһи әһлил Мәдинәти, Мин сине, ди, Мәдинә әһелләреннән, ягъни ансарлардан, иң фәкыйһ, иң аңлый торган, динне белә торган, аңлый торган кеше саный идем, дигән. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сәхабәләргә сөйләде яһүдләр турында һәм насаралар турында, аларның кулларында китаплары булса да, адашулары турында. Ягъни кулда китап булып та, йөрәгендә ятлаган Коръән яки гыйлем булып та, Адашырга мөмкин, ничек яһүдләр һәм насаралар ул гыйлемнәр китапларында булган килеш, галимнәре аны сөйләгән, аңлаткан килеш Аллаһ Тәгаләнең туры юлыннан яздылар. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шушыны сәхабәләргә исләренә төшерде һәм сөйләде. Ягъни балаларыңа өйрәтсәң дә, хатыныңа, үзеңдә булса да, китапларда язылган булса да, Аллаһ Тәгаләнең дине турындагы гыйлем, Чын гыйлем, дин гыйлеме, ул күтәрелә һәм юкка чыга бара. Шәддәд ибн Әүс әйткән, радаллаһу ганһе, Һәл тәдри мә рафгул гыйльми, беләсеңме, ягъни икенче берәүгә әйткән, беләсеңме, шушы гыйлемнең күтәрелүе нәрсә ул дип. Бу кеше әйтә, мин әйттем, юк, белмим, дип. Ул әйтте, ди, Зәһәбу әүгыятихи, гыйлемнең күтәрелүе, ягъни алынуы, җирдән күтәрелүе, ягъни алынуы, ничек Коръән төшкән күктән, җиргә иңгән Аллаһ Тәгаләнең дине, иң олы гыйлем, иман, ислам гыйлеме, шулай ук ул күтәрелә, дип Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйткән. Һәм бу гыйлемнең күтәрелүе, алынуы нәрсә беләсеңме дигәч, теге кеше юк дигән. Ул әйткән, Гыйлемнең күтәрелүе, алынуы, аның савытларының китүе дигән, ягъни вафат булуы, ул гыйлемне тутырган йөрәкләр, күңелләрнең, кешеләрнең бетүе, шуның белән гыйлем китә дигән. Шуннан соң әйткән, Беләсеңме, әйюл гыйльми юрфәгу? Иң беренче нинди гыйлем күтәрелер, алыныр җирдән дигәч, сораган, белмим дигән, һәм ул, Шәддәд, әйткән, Әл-хушугу хәттә лә юра хашиган. Иң беренче, ди, кешеләрнең күңелләреннән, йөрәкләреннән Аллаһ Тәгаләдән куркып, түбәнчелекле булу. Түбәнчелек күрсәтү, Аллаһ Тәгаләдән куркып, тәкъва булып, шушы кешеләрнең күңелләреннән Аллаһ Тәгаләдән курку күтәрелер дигән. Һәм бит инде кеше, хәдисләрдә дә килә, зиначы зина кылмас, Аллаһ Тәгаләгә һәм Аның Расүленә иман китергән хәлдә дигән. Ягъни кешенең күңелендә, йөрәгендә Аллаһ Тәгаләне Онытмаса, Аллаһ Тәгаләдән куркып торса, эшләсе килгән гөнаһны да калдыра, Аллаһ Тәгаләдән куркып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Шуңа күрә әйткән, инде иң беренче күтәрелеп, кешеләрнең күңелләреннән шушы хушуг, ягъни түбәнчелекле булу, Аллаһ Тәгаләдән куркып, тәкъва булу, Аллаһ Тәгалә каршында түбәнчелекле булу, ди. Ничек инде, мәсәлән, намазда басып тору кыяфәтеннән башлап, шушы кешенең күңелендә, йөрәгендә булган түбәнчелеге Аллаһ Тәгаләгә каршында. Габдулла ибн Мәсгуд радиаллаһу ганһе әйтә, Һәл тәдрүнә кәйфә юнкасул исламу, Беләсезме, ислам дине ничек кимер дигән, ничек азаер, әзәер дигән. Әйттеләр, аны тыңлаучылар инде, ә. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сорады. Әйттеләр, сәхабәләр, Кәмә юнкасу саргу сәүби вә кәмә юнкасу симәну дәббәти вә кәмә юнкасу дирһәму мин тулил хабаи. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шулай дип сорагач, сәхабәләр әйттеләр, ди Ибн Мәсгуд радаллаһу анһу сөйли, Ничек киемнең төсе уңган кебек, бетәр, кимер, ди, азаер, ислам дине, ислам, һәм ничек симез хайван ябыккан кебек, һәм ничек дирһам йөри-йөри инде йокарган кебек, акча йөри-йөри ашалган кебек, хәтта тимер акча да ашала, беләсез. Шулай дип әйттеләр. Расулла саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, ди, Әйе, ул шулай, ләкин аннан да олырагы, ул мәүтүл голәмә, гыйлем ияләренең, галимнәрнең, алда әйтелгән инде, гыйлем савытларының үлүе дигән, вафат булуы дигән. Галимнәр үлү белән инде гыйлем азая һәм фетнәләр тарала. Зәйд ибн Сәбит радаллаһу ганһу үлгәннән соң Ибн Габбас радаллаһу ганһу әйткән, Һәкәзә зәһабул гыйлми, ямуту рраҗулу лләзи йәгъләму шәйъә лә йәгъләмуху гайруху фәйәзһәбу мә кәнә мәгәһу. Менә шушы ул гыйлемнең китүе, күтәрелүе, бетүе дигән. Бер кеше үлә һәм аның гыйлеме була, башкалар белми торган, башкалар аңламый торган гыйлеме була һәм ул шул гыйлеме белән үлеп китә, вафат була дигән һәм башкаларда ул гыйлем калмый дигән. Шулай иттереп гыйлем инде без инде мәдрәсәләр эшләп тора, укучылар күп, меңәрләп йөриләр, Коръән укучылар күп, белүчеләр күп, өйрәтүчеләр тагы да күбрәк, белүчеләргә караганда да. Ләкин шулай булуга карамастан, шушы хәдисләрдә әйтелгәнчә, ислам дине ул ничек киемнең төсе уңган кебек, азая тора, уңа тора, ашала тора, кими тора һәм бетә тора. Һәм аның инде шушы бетүе гыйлемнең, галимнәрнең үлүе белән. Гыйлем ияләренең азаюы, бетүе белән. Ибн Мәсгуд радаллаһу ганһе әйтә, Инни лә әхсәбу р-раҗуля янса гыйлмә кәнә тәгалләмәһү лил-хатыйәти йәгъләмүһә. Һәм шулай ук инде гыйлем күтәрелә, алына, белгән гыйлемне онытып. Ничек инде ата-бабаларыбыз динне тотканнар, тотканнар да, шуннан соң инде Совет заманы җиткәч, белгәннәрен дә онытканнар, онытмаганнарын да гамәл кылмагач, онытканнар соңыннан барыбер, белгәннәрен дә гамәл кылмаганнар, файдасы булмаган. Шуңа күрә Ибн Мәсгуд радыаллаһу ганһу әйтә, Гыйлемне онытучы, ди, ягъни дин гыйлеме турында сүз бара, гыйлемне онытучы кеше, аны өйрәнгәннән соң, белгәннән соң, аңлаганнан соң, ди, дин гыйлемен, Ул шушы гөнаһлары сәбәпләре сәбәпле аны оныта дигән. Белгән гыйлемне оныту, юкка чыгару, ул гөнаһлар сәбәпле дигән. Һәм инде имам Шәфигыйның билгеле шигыре дә бар, инде ул язып калдырган, үзенең остазы Вәкигъга ди, Зарландым, ди, начар ятлавым турында, һәм ул мине гөнаһларны калдырырга чакырды, өйрәтте, ди. Онытуы сәбәпле, аңа өйрәткән, ничек онытмаска, ягъни гөнаһларны калдыр, дип әйткән. Һәм әйтте, ди, гыйлем ул, ягъни дин гыйлеме ул нур, ә Аллаһ Тәгаләнең нуры, Аллаһ Тәгаләнең дине гөнаһкар кешегә, гөнаһ кылучыга бирелми, дип әйтте, ди. Һәм имам Шәфигый инде шул остазын шушы шигырь белән искә алган. Әбу Һурайра радыяллаһу анһу әйтә, Кәнә Расулуллаһи саллаллаһу галәйһи вә сәлләм ядгу фәякулу, Аллаһуммә инни әгузу бикә мин минәл арбәги, мин гыйльмин лә янфәгу вә кальбин лә яхшәгу вә нәфсин лә тәшбәгу вә дугаин лә юсмәгу. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дога кыла иде, ди, дүрт төрле әйбердән Аллаһ Тәгаләгә сыенам дип. Берсе, файдасыз гыйлемнән, ягъни дөньясы, ахирәте өчен файда китерми торган, дөньясы дигән мәгънә инде ул, шушы дөньялыкта изгелек, ахирәттә изгелек дигән иман, ислам белән, җан тынычлыгы белән. Һәм курыкмый торган йөрәктән дигән, ягъни Аллаһ Тәгаләдән һәрвакыт курку тоя торган йөрәк, кеше хашигъ дип атала, шундый йөрәк, куркучы йөрәк дип атала. Менә шундый Аллаһ Тәгаләне оныта торган, курыкмый торган йөрәктән сыенам дигән һәм туймый торган нәфседән, туймый торган нәфсе инде ул малга булсын, ризыкка, ашауга, эчүгә булсын, хатын-кызга булсын яки башка хәтта хәләл булса да, туймый торган нәфседән Аллаһ Тәгаләгә сыенам дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм һәм ишетелми торган, ягъни Аллаһ Тәгалә кабул итми торган догадан Аллаһ Тәгаләгә сыенам дигән һәм бит инде доганың кабул булсын өчен Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйткәнчә инде, бер кеше ди, мосафир кеше тузанга баткан һәм кулларын күтәреп, тырышып-тырышып, ялварып-ялварып сорый Аллаһ Тәгаләдән ди, ләкин аның догасы ничек кабул булсын, чөнки аның кигән киеме хәрам ди, ашаганы хәрам ди һәм хәрамда үскән ит җәһәннәм өчен хәерлерәк дигән. Шуңа күрә дә дога кабул булсын өчен ихласлык кына җитми әле, ә аңа хәтле дә гамәлләре дә кирәк, ягъни хәрам әйберләрдән саклану, хәрам ит, хәрам ашап үсмәү, итеңне, тәнеңне үстермәү, бала чактан ук хәрам имезмәү һәм башка әйберләр. Аллаһ Тәгалә Әйтә, Саф сүрәсендә, Йә әйюһәлләзинә амәнү лимә тәкулүнә мә лә тәфгалүн, кәбура мәктән гыйндаллаһи ән тәкулү мә лә тәфгалүн. Һәм инде ул олы афәт, ул гыйлем белгәнең белән гамәл кылмау. Аллаһ Тәгалә бу аятьтә әйтә, Әй иман китерүчеләр! Ни өчен үзегез эшләмәгән әйберләрне сөйлисез? Аллаһ Тәгалә каршында олы гөнаһтыр, Аллаһ Тәгаләнең олы ачуыдыр. Аллаһ Тәгалә каршында дип үзе әйтә, Аллаһ Тәгалә каршында олы ачу һәм олы гөнаһтыр, үзләре эшләмәгән әйберне сөйләүчеләргә, ди. Һәм бу аятьнең иңүе инде әле җиһад фарыз булганчы, сугышлар фарыз булганчы, әй безгә сугыш фарыз булса, мәҗбүри булса, без Аллаһ Тәгалә юлында сугышыр идек тә, үлер идек, Шәһит булыр идек, җәннәткә керер идек, дип әйткәннәр. Инде алар күңелләрендә монафикълык булган кешеләр турында килә. Әгәр инде аларга сугыш фарыз булса, алар инде сугышка чыкмаслар иде, ди. Ләкин кеше алдында сөйләр өчен, шулай булса, болай эшләр идек, дип мактаныр өчен инде әйткән сүзләре һәм Аллаһ Тәгалә шуңа күрә әйткән, Ни өчен эшләмәгән, эшләмәстәй әйберләрегез турында сөйләп йөрисез, дигән. Аллаһ Тәгалә каршында бик олы гөнаһтыр андый эшләр. Шуңа күрә дә белгән гыйлемнәр белән гамәл кылу тиешле. Әгәр үзең гамәл кылмыйсың икән, сөйләгәндә, сөйләү ул теге сөйләмәүчегә караганда да, шушы аятьтә әйтелгәнчә, Аллаһ Тәгалә каршында олы гөнаһтыр һәм Аллаһның олы ачуыдыр, ди, шундый кешеләргә. Шуңа күрә эшләмисең икән, сөйләмәскә кирәк, сөйлисең икән, эшләргә кирәк. Ә инде сөйләп тә эшләмәсә, ул инде Аллаһ Тәгаләнең ачуына гына ирешә мондый кеше. Гали радаллаһу ганһе фетнәләр турында ахыр заман, инде ахыр заман да яшибез инде, ягъни әле кыямәт купмаса да, ахыр заман билгеләре бар һәм шушы ахыр заманнарның ахырында яшибез. Пигамбәрләр барсы килеп беткән, китаплар төшеп беткән. Соңгы пигамбәр килгән инде 1400 ел элек һәм соңгы китап шулай ук инде инде 1000 ел ярым үткән соңгысына да. Шуңа күрә дә бу ахыр заман да яшибез. Һәм шушы замандагы фетнәләр турында Гали радаллаһу анһу сөйләгән. Гомәр радаллаһу анһу әйткән, Я Гали, болар кайчан булыр соң мондый фетнәләр, ягъни Фетнәләр инде бу сугыш кына түгел, кешенең иманына, диненә тәэсир итә торган, үзгәртә торган әйберләр. Һәм Гали радаллаһу анһу әйтте ди, һәм ул, әлбәттә инде, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнән ишетеп белгән бу әйберләрне, Иза туфуккиһа лигайрид-дини вә тугуллимәл-гыйлму лигайрил-гамәли вәлтумисәтид-дунья бигамәлил-ахирәти. Әгәр, ди, Гыйлем алучылар, аңлап, белеп өйрәнүчеләр гыйлемне дин өчен өйрәнмәсәләр ул гыйлемне, ди. Ягъни аңнары, фикерләре, зиһеннәре булып та, аңлап та ул гыйлемнәрне, дин гыйлемнәрен Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, дин өчен дип түгел, ә башка максатлар белән өйрәнсәләр, дигән. Һәм әгәр гыйлем алынса, гамәл кылмас өчен, дигән. Күпме инде мәчетләрдә укучылар намазлар өйрәнеп китәләр, Коръән укырга өйрәнеп китәләр. Ләкин аларның барсы да килгәндәге кебек хәзер дә Коръән укып торалар, шундый ихласлардыр һәм дә гамәл кылып торалар дип әйтеп булмый. Шул ук мәдрәсәләребезгә, мәсәлән, кичке мәдрәсәгә 35 беренче курста ир-ат килсә, аны бетереп чыга инде бишәү, алтау. Аның инде яртысы укый алмау сәбәпле китсә, аны, ә калган яртысы инде әнә шушы теләмәү сәбәпле инде булдыра алып та ташлаучылары бар. Һәм шулай ук әйткән, әгәр ахирәт гамәле белән дөнья. өмет итсәләр дигән, кәсеп итсәләр дигән, ахирәт гамәлләре белән кәсеп итсәләр дигән, шушы ахыр заманның фетнәләренә керә һәм ахыр заман билгеләренә керә. Дин гыйлемнәре ул Коръән булсын, башка дин гыйлемнәре булсын, әгәр дөньялык өчен дип бер кеше өйрәнсә, имам булам, мулла булам яки галим булам, яки кешеләр алдында инде мин дә үз сүземне әйтерлек булам, надан, аңгыра булып тормыйм дип, алай дип өйрәнүчеләр дә бар һәм төрле күп инде андыйлар. Һәм шушы ахырзаманның билгеләреннән. Гыйлемнәр, дин гыйлемнәре, намаз булсын, Коръән булсын, тәҗвид фәне булсын, тәһарәт булсын, ураза һәм башка, ягъни бөтен дингә бәйле булган гамәлләр, гыйлемнәр алар гамәл кылыр өчен генә булырга тиеш. Әгәр шулай булмаса, ул кешегә ул бәхетсезлек китерә, бу дөньяда да, ахирәттә аның хәсрәте олырак. Һәм Гомәр радиаллаһу ганһе китерә. Iyyakum wal munafiqul alim, qalu wa kayfa yakunu al munafiqu aliman, qala yatakallamu bil haqqi wa ya'malu bil munkari. Сакланыгыз галим булган монафикътан дигән. Әйттеләр, сәхабәләр, Ничек инде монафикъ галим булсын, без бит инде галим дигәч инде, без хәзерге вакытта да шулай, сәхабәләр заманында да галим дигәч инде шул динне Аңлап, белеп, гамәл кылучылар ны күз алдында тотканнар. Ничек инде монафикъ андый булсын дип әйткән, Йәтәкәлләмү билхакки вә йәгъмәлү билмүнкәри. Ул, ди, хаклыкны сөйләр, ягъни дин турында да сөйләсә дә, дөресен сөйләр, хаклыкны сөйләр, Коръәнне сөйләр, ләкин яман гамәлләр кылыр үзе дигән, ягъни гамәл кылмас дигән. Яки галимул лисани җаһилул кальби вәл гамәли дип аңлатканнар, теле, гыйлем иясе, ләкин йөрәге һәм гамәле җаһилләрнеке, наданнарныкы кебек дигән, ягъни аерылмас дигән. Инде Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да шушы юлга күндергән, үзенең рәхмәте белән, иманга, исламга, шуның кадерен белеп, Аллаһ Тәгалә биргән, булдыралган Инде гыйлемнәрне алып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булган гыйлемнәребез белән гамәл кылырга насыйп итсен. Сөйләгәнче башта эшләп, аннан соң сөйләсәк, үзебез өчен хәерле, дөньябыз һәм ахирәтебез өчен. Бу гыйлемнәр, Коръән булсын, намаз булсын, ураза, башкалары булсын, бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләнең дине, Аллаһ Тәгаләнең гыйлеме, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәт һәм аны шулай дип белергә һәм Аллаһ Тәгалә турында онытмаска кирәк һәрвакытта да. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.